Моннан күп еллар элек узган гасырның 50нче елларында менә шушы нигездә туып, һәм аннан соң инде шушы урамнарда уйнап үскән Әлфинур апа күп еллар узгач ил күләм генә дә түгел, хәтта дөнья күләм татар дәвәнисе булырмы дип һич кенә дә башына китермәгәндер әле. Узган гасырның 70нче елларында Урта Балтай авылы мәдәният йорты директоры булып эшләгән Әсхат Абыхан Тимеров сүзләренә караганда, бүген инде бөтен татар дөньясына танылган дәвәни Әлфинур апа үзешчән сәнгатьтә сабый чактан ук катнаша башлый. Клубта келіп, рәхәтләнеп, ул нәрсә уйныйбыз, не эшлибез, тагы нәрсәләр жаңалыкларга нәрсә эшлибез дип әйтеп, уйнап торган кыз иде ул. Мин үземне белгәннән бирле шушы театр дөньясы нилектән бик якын дисәң, менә минем әти дә бит заманында Хәлине уйнаган булган, җырлаган. Урта Балтай элегелектән бик зыялы һәм сәнгатьне яратучы авыл була. Шуңа күрә дә аларны тирә-юньнәр кәгазь башмаклар дип йөртәләр дә инде. Узган гасырның 60нчы елларында ук инде авыл мәдәният йортының үзешчән театры халык коллективы дигән исемгә лаек була. Кемне уйный, шул хәтле менә теләк белән янып, онан соң без бит аларны үзебезнең клубта уйнаганнан соң аны 1-2 мәртәбә уйнала инде ул сорап. Һәр бәйрәмгә зур спектакльләр әзерләнә һәм инде авылларга, күрше авылларга чыгып, тирә-яктагы авылларга тракторлар белән тиелеп китәбез. Балтайлар тамашачыларга гади һәм җиңел куелышлы спектакльләр генә түгел, Галия Бану, татар хатыны инделәр күрми, Асыл яр кебек татар драматургиясе классиклары әсәрләрендә куялар. Төп рольләрдә Әлфинур Хисамова. Ул менә уйна оста уйнаучыгына түгел, оста өйрәтүчедә. Ул шул кадәр матур рольләрне башкара. Үзенчә режиссер булган инде ул вакытта безнең өчен. Без суфлюрсыз эшли башладык. Театрларны, спектакльләрне. Ятлап, һәркем үзенең ролен ятлый, һәркем үзенең киемен үзе кайгырта. Үзешчән сәнгатьтә катнашучылар алар үзләре артиста, декорация ясаучы да, күлмәк тегүче дә бит әле. Күлмәкләрне Мәрьям тегә инде. Бер заманны кибеткә кайткан материал. Яшел җирлектә ак ромашка чәчәге шикелле чәчәкле материал. Ул тиз генә беткән. Моны Мәрьям күргәндә, әйдә кызлар дип, менә шул материалдан күлмәк тегәбез дә, биебез шуның белән. Без инде хәзер күлмәклек менә 2 кызга җитми калды. Миләүшә белән без киттек Югар Балтайга, чаршауга теккәннәр икән, алып материалны, аларның чаршавын алып, Мәрьям тиз арада күлмәкләр тегеп. Анары игезәкләр дигән бер спектакльне куйдык әле. Шунда үзебезгә күлмәк тектек. Мушкеле, бу вакытта мушкеллар мулыдаеп, материал табып, шул материалдан 2 пар күлмәк тектек. Үзебез билен әзеп, монарга әлбәттә үзебезнең түгел Мәрьям апабыз бар әле безнең. Ул чакта материаллар бик дефицит. Ак простыналардан, кара искергән чалбарлардан жилетлар ясыйдык. Булачак артист 1974 елда әти-әнисенә дә әйтмичән Казан театр училищесына укырга керә. Без аның артист булуына ышана идек. Аның әле укырга кергәнендә бик хәтерлим. Казанга барып, әнисенә әйтмичә генә укырга кирип кайтып. Аннан соң әнисе белгәч, әнисе ачуланды инде. Театр училищесы Әлфинур апаны һөнәрлегенә түгел, гаиләле дә әйтә. Ул биредә булачак ире Зәйтүн Яркәевне дә очрата. Германиядә служить итеп кайткан, кызлар йөриләр инде, армиядан кайткан егет дип сөйләнеп, әйтеп инде, шулай итеп инде, теге бик була бит шундый арада инде, бик теге нитеп Әлфинурның ана характеры да шулай, ул һәр бер кеше белән шулай үз итеп, якын итеп туган нәрсә сөйләшәйме? Мин инде үзенең бер күптәнге дусты, танышы кебек шулай сөйләшеп киттек тә инде. Ну, шулай укып бетердек бергә һәм өйләнешеп, Минзәлә театрына киттек. Гади генә бер авылның гади генә бер гаиләсеннән чыккан илебезнең баш дәвәнисе Әлфинур апа, ул үзенең 2 баласына хөрмәтле ана булса, 4 анагына якын һәм сөекле дәвәни дә бит әле. Татарның баш дәвәнисе әле безне озак еллар матур күчтәнәчләр белән сыйласын. Аны телевизордан күргәннән соң барып алып кочаклап аласыларым килә минем. Кара әле бу кеше бу тормышта чын үзен тапты дип уйлыйм мин. Менә ул безнең белән эшләгән вакытта үзе тормышта да, хәтта менә телевизордан караганда да, дәү әнине караганда да күчтәнәшне ул үзе булып тора. Татарстанның Апас районыннан Рамис Сафин, татарлар.